Сәлем дуслар, сезнең белән Алина Саф. И мин бүген сезгә сөйлим 50 идеялар нәрсә эшләргә җәйдә. Безнең тагын бер ай бар. Август ВКонтакте кызык эксклюзив видео чыга. Шуңа күрә карарга керегез. Башлыйбыз. Беренче, яна кешеләр белән танышу, нетворкингка барырга, ләкин төрле чараларга йөрергә. Бизнес, рәсем, сәламәтлек турында, ләкин пикник. Син Казанда яшәсәң, очрашырга мөмкин. Мин дә очрашулар уздырам, дуслар белән танышу. Ушыл ВКонтакте, Телеграмда. Икенче, карбыз пати барырга. 4 августта була карбыз пати, мин анда барасым килә. Сезне анда күрәм. 3, самокатта, скейтта, роликта йөрү. Казанда текә парк бар, урам. Шунда мин телим барырга. Һәм 6, фотосессия үткәрергә. Самокатта, скейтта, роликта бик кызык була. 7, ата-аналар белән бадминтон уйнарга. Әгәр сездә минем кебек бадминтон булмаса, мин светофорда 350 сумга сатып алдым. Ләкин арзанрак та бар. Аның каплашу юк һәм валан җиңел. Ул 230 сум тора. 8, малайлар белән футбол уйнау. Мин инде малайлар белән уйнарга өлгердем. Хәтта алар белән таныштым и видео төшердем. ВКонтакте карагыз. 9, төнге яр буенда йөрергә. Минем уйлавымча бу романтик. 10, бер көнгә сәяхәткә бару. Казан янында Свияжск утравы бар. Менә шунда барырга телим. Табигать матур, авыл музее бар. Җәйдән атарга, балта белән ыргытырга мөмкин. 11, батутлы паркка барырга. Мин андый урында булмадым, ләкин барырга телим. Бер туган абыйны алырга һәм аның белән бергә күңелле үткәрергә. 12, типле паркка бару. Экстрим сизү. 13, үз организмны чекап ясарга. Гомуми анализлар бирергә. Сез больниста диспансеризация үтә аласыз һәм бушка тест анализлар бирергә. Менә нинди анализлар кирәк. Яки үзегез түләүле анализлар тапшыра аласыз. Мин телим бирергә анализ непереносимостька, белок, витамин В, анестетик. Чөнки мин ит, шикәр, бодай, сөт ашамыйм. 14, иртән торырга. Хәзер мин 7дә торам, ләкин 5-тә, 6-да торасым килә. Күбәләк. Күбәләк гөлләрдә булсын, көлләрсеңнән җибәләк гөлләрдә булсын. Күбәләгем түгәрәгем, асыл кышыл сандугачым, җырлап җибәрәм икән. 15, иртәнге йөгерү өчен тышка чыгарга. Телеграмга кергәч, мин анда унышларымны уртаклашырмын. 16, кызыну. Витамин D ничек алырга? Урамда 5 минут булса да йөрергә. 17, әйне күбрәк урамда үткәрегез. Матур фотолар ясагыз. 18, йөз массажны бару. Инде нәк сертификат бар. Шалтырарга кирәк, язаларга һәм китәргә кирәк. 19, яисә үзенә кул белән, ләкин гуаш белән массаж ясарга. 20, артка һәм бүтән тән массаж ясарга. Мин бардым бер көн, хәзер миңа рәхәт. 21, волейбол уйнарга. Миндә туп юк, менә светофорга барырга кирәк һәм алырга. 22, теннис уйнарга. Мин әти белән авылда уйнадым инде. Мин берничә тапкыр җиңдем. Спортны яратам. Ә сез комментарийга языгыз. 23, шәһәрдә матур урын табу, янда бару. Казанда урбан үзәккә барасым килә. Анда бик матур әйтәләр. Һәм фотосессия ясыйлар, шунда барасым килә һәм фотосессия ясарга. 25, сез үзегезнең шәһәрендә яна урынны табыгыз, янда йөрегез. 26, фотосессия өчен матур урыннар табыгыз. 27, музейга бару. Мин барлык динәр гыйбадәт ханәсенә барасым килә. 28, җәй көне китаплар укыгыз. Мин инде 2 китап укыдым һәм сату турында китап укысым килә. Миңа комментарийга языгыз, зинһар киңәш бирегез, нинди сату турында китап укырга. 29, үләндә китап укырга. Мин телим земледелие якларда китап укырга, анда шундый бар. Үлән,
холмичка, анда отырырга, шәһәрне карарга. 30-нчы түбәгә бару. Өйне, ләкин кибетне. Мин Казанга йөрдем, анда шундый түбә бар. Бик матур. Шәһәрне карадым. Кызык. Сез дә бара аласыз. 31-нчы китап кибетендә китаплар карау. Китап эзлим үземә, аш турында, шуңа күрә китаплар карадым. Кызык карарга. 32-нчы китапханәдә китап уку. 33-нчы сезонлык җимеш һәм яшелчәләр ашарга. 34-нчы тәмле иртәнге аш әзерләргә. Мин әйттем сезгә, мин шикәр ашамыйм, шуңа күрә шундый тәмле әйберләр ашарга пешерәм. Панкейки, коймак, кекс, микроволновки 4 минутта. Шундый видео күрәсе килсәгез, комментарийга языгыз миңа. 35-нче Казан парклар буйлап йөрү. Парк Урицкого, Крылья Советов, сквер Молодежный, Сосновая роща, у Малого Чайковского озера. Континент, парк Молодоженов, парк Горького, Урам парк, набережная, Ак чәчәкләр. 47 акварель белән рәсем ясарга. Миңа ошый күбрәк табигатьне ясарга. Кемдер кешене ясый. Сез үзегез телисез нәрсә сезгә күбрәк ошый. 48-нче пластилиннан белән ябыштыру. 49-нчы мода журналын карау. Миңа бик ошады карарга, анда төрле киемнәр бар. Нинди киемнәр сезгә ошый, аннары сез ала аласыз. 50 идея яна эш белән шөгыльләнү. Мин бәйләргә, өйрәнергә теләдем, шуңа күрә таптым Казанда шундый чара и анда бардым. Яна кешеләр белән таныштым һәм бәйләргә өйрәндем. Һәм күңелле вакыт үткәрдем. Карау өчен рәхмәт. Үз фикерләрегезне комментарийга языгыз. Миңа кушылыгыз, лайк куегыз. Ә сезнең белән булды Алинәсәп. Саулыгыз, дуслар.